52-нче мәктәп тіке бұрышлар командасы. Алқышлар белән каршы алабыз. Беренче татар киносын төшерәләр, ләкин режиссер гади мәктәп укытучысы. Так, дуслар, безгә кино төшерергә кирәк. Ул моңсу булырга тиеш түгел. Ул җиңелчә генә булырга тиеш. Әйдәгез әле менә Ромео и Джульетта пьесасына кино төшереп карыйбыз. Башладык. Джульетта, син үлдең, һәм мин үләм. Юк, дуслар, нәрсә бу? Юк, бу ни бу? Үтерәсез бит сез мине. Юк, кая монда позитив? Кая инде монда позитив? Әйдәгез позитив кушыгыз. Кушыгыз монда позитив. Башладык. Джульетта, Джульетта. Син үлдең, һәм мин үләм. Сез мине оятка калдырасыз бит. Юк, нәрсә эшлисез сез? Юк, ни бу? Монда беләсезме, нәрсәдер җитми. Әйдәгез Кавказ колориты кушып карыйк әле. Башладык. Каравай, вай, каравай, вай. Джульетта, тор, син әзер. Джульетта, син үлдең, һәм мин үләм. Но башта бүйеп алам. Син нәрсә эшлисең? Барышкын моннан. Юк. Юк, менә нәрсәдер бар инде монда, әйме? Әйдәгез әле. Белмим. Китай колориты кушып куйык мәллә. Джульетта сам, тор. Джульетта сам. Син үлдең, һәм мин үләм. Хаки! Юк, менә, нәрсәдер бар монда, Ләкин бу кино бар улы кешеләргә дә ошар өчен инди колориты кушып карыйк әле. О, Аллах! Минем сөйкемлемне үтерделәр. Джульетта, минем бәгрем үлде. Менә алар, ике явызлар. Мин сезне хәзер щелкну. О, Джульетта, син үлгәч, мин дә үләм. Дуслар. Юк, бу ни бу? Нәрсә бу? Сез мине үтерәсез бит. Мин болай эшли алмыйм. Мин китәм. Бу номер белән безнең әйтәсебез килә иде. Голливуд киноларын татар мәктәп укытучылары төшерсәләр, әз генә кызыграк булар иде. Юк инде, шаяртам. Текә бұрышлар КВН командасы бик зур рәхмәт, дуслар.